9-нчы мәктәп кысаларында бүген безнең зур бәйрәм. Без бүген шахмат биләмәсе ачу тантанасына җыелдык. Бу инде Бердәм Россия партиясе тәкъдиме буенча бөтен Россия күләмендә, республика күләмендә менә шушындый шахмат зоналары ачу программасы эшләп килә. Шуларның районда иң беренчеләрдән булып, без инде менә шушындый эшкә алындык. Менә бүген көндә шушындый шахмат зонасы оештырдык. Инде материалларны һәм барлык әсбапларны, дип әйтик, әсбапларны без үзебез мәктәп кешеләре һәм укытучылар белән һәм инде башкарып чыктык. Монда инде безнең ни мәгънәсендә әйтергә кирәк. Шахмат ни өчен кирәк бүген безнең мәктәпкә? Чөнки ул инде беренчедән баланың аң белем дәрәҗәсен үстерергә ярдәм итә беренче чиратта, һәм икенчеләр инде әйтергә кирәк, аның интеллектуаль эшчәнлеген арттыра. Менә шуның өлкәсендә инде шушыны үстерү өчен инде менә шушындый республика күләмендә һәм район күләмендә менә шушындый шахмат зоналары, шахмат биләмәләре ачу программасы эшләп килә. Шуларның беренчесе инде районда беренчеләрдән булып инде менә без 9-нчы мәктәп коллективы һәм укучылар торалар. Открываю слону ход, ходы мной сделаны не зря. Настал момент, чтоб спрятать короля. Шахматы это интересно и для головы полезно. Шахматы это обучение. Шахматы это развлечение. Это множество друзей. Вместе с другом веселей. Для того, чтобы символическим движением открыть нашу школьную зону. Пожалуйста, почетных гостей приглашаем. Бүтінімізді күнгілерімізде кірілік шынды тантана шахматшыларынан Бірдәм Россия партиясы өзіміздің республикамызда әр мәктәбінде шушындай шахмат майданшықтары барлыққа келеді. Әлбәттә, шахмат енді ол әйтілге керек фәнни яқтан да, кішінің зиректігін арттырға да, пікір үйренішін уздырға да зор этәргеш. Азнатай өзінің уллары белән, кызлары белән һәр вакытта аерылып тора. Всегда ознакомиться, отвечается по многим вопросам. Вот сегодня открывается прекрасная такая площадка, шахматная площадка. Это древняя игра, которую играли и короли, и простые люди. И именно здесь люди побеждали ум. И, как говорится, вот такое мышление нестандартное дает человеку победу. Шундай мотор бәйрәм белән, спорт бәйрәме белән тәбрик итәм. Бик зур рәхмәт Гаяз Музагитовичка, мондагы укытучыларыбызга, балаларга, шулай бик креативны, мотор итеп әзерләнгәнсез. Һәм инде шундай шахмат зонасы булдыргансыз. Без инде бурыч куябыз һәрбер мәктәптә Зөлфия Солтангировна шундай зоналар булырга, шахматный зоналар булырга тиеш. Шаңкүрәйнең мәктәп директорлары монда, шәһәр, Актүбә авылларыбызда, сезгә барабыз икенче юлы, икенче атнага, шул февраль айында, март башында без аларны эшләп бетергә тиеш. Стул надо
немножко подвинусь.